Ассаламу алейкум, мөхтәрәм милләттәшләр. Сез Татарстан Яңа гасыр каналын карыйсыз. Эфирда татарлар тапшыруы, студиядә Илдар Кыямов. Студиябезнең бүгенге мөхтәрәм кунагы Афган ветераннары Россия берлегенең азнакай бүлеге җитәкчесе, иганәче Миргазиян Динмөхәммәдов. Миргазиян Габдулла улы Динмөхәммәдов, Афган ветераннары Россия союзының азнакай бүлеге рәисе, иганәче. Азнакай районының Камышлы авылында туып үскән. 1984-86 елларда Афганстанда гаскәри хезмәтен үти. Күп санлы хәрби операцияләрнең берсендә авыр яралана, контузияләнә. Миргазиян Динмөхәммәдов сугышчан иптәшләренә, яуда ятып калган коралдашларының әти-әниләренә ярдәм оештыра, инвалидлар, балалар, үсмерләр өчен патриотик чаралар уздыра. Туган авылын төзекләндерү, яшәтү җәһәтеннән дә күркәм эшләр башкара. Азнакай район советы депутаты. Батырлык өчен медале, Ватан алдындагы казанышлар ордены иясе. Миргазиян әфәнде, хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көн, исәнмез. Менә Афганстаннан совет гаскәрләре чыгарылуга 30 ел хатирәләр күңелдә яңара. Сез гаскәри хезмәттән алындыгызмы, турыдан-туры шунда Афганстанга барып чыктыгызмы? Ничек булды бу тарих? Мен 1984 елда 17 октябрендә хезмәткә призваться иттем. Аннан безне алып киттеләр Төркмәнстанга. Ул безнең карантин дип аталган 3 ай без анда карантинда булдык. Аннан соң туп-туры Афганстанга, Кабул шәһәренә алып киттеләр. Менә бу бит инде кан куйгыч сугыш, кем әйтмешли, сугыш инде ул. Ниндидер һаман да хәтердә булып, төшләргә кирип йөдәтә торган эпизодлар бармы? Ул кешенең мәңгелек, Илдар әфәнде, мәңгелек үзенең күңелендә кала торгандыр дип уйлыйм инде ул. Бүгенге көндәгесе мен истә инде ул, менә ул армиядә булган бөтен, сугышта булган бөтен хәлләр. Иптәшләрегезне дә югалткансыз икән, менә бер операция барышында 16 солдаттан нибары 4 генә исән калган һәм шуларның берсе сез. Менә шул сугыш кайсы җирдә булган? Бу сугыш безнең 1985 елны Паншер училищесында булды. Biz анда bir группа училище төштек, безнең батальон спецминирование иде. Без анда безгә задача куелган, шул училище төшеп без минировать тиешек, шул дошманнарның тропаларын үтә торган юлларны инде. Безнең үстән прикрытие булырга тиеш, ниндидер сәбәпле бездән ул прикрытие булмады, и без засадага эләктек. Шунда 14 сәгать засада булып, без шул бер группадан 4 кеше исән чыктык инде. Һәм шул операция барышында сез контузия алгансыз? Юк, ул контузия икенче операция. Миргазиян әфәнде, менә бу китап хәрби антка тугрылык дигән бик саллы басма. Сезнең ярдәмегез белән чыккан дип уйлыйм. Моның идеясе ничек туды? Бу идея минем инде күптән хыялы. Менә шу үзебезнең Азнакай районында шу хәрби хезмәттә үзләренең тугры куллан күрсәткән, үтәгән хезмәтләре өчен, шу истәлектә калсын өчен мәңгеләштерергә шу сугышта катнашкан һәрбер җегетне шул уйдан башкарып чыгарылды бу китапны бастырдык. Һәм монда минем уйлавымча Афганстан гына түгел, әле башка локаль конфликтта, Чечня сугышында хезмәт иткәннәр барса да бу китапта бар, безнең Азнакай районыннан хезмәт иткәннәр. Материалларны җыю ничегрәк барды? Кемнәр катнашты бу китапны эшләүдә? Материалны, бу китапны генеральный редакторы Илдус абый Игләҗ булды. Шагыйрь, мәрхүм инде ул, бик яхшы кеше иде, без аның белән бергә эшләдек яшь чагында. Марсель абый Гарипов, алар көн-төн эшләделәр бу китапны чыгару, бик авыр булды китапны чыгару, үзегез беләсез. Бик күп көч куелды. Материаллар узак җыелдык, шулай итеп, ярты елдан артык материалларны җыеп, 2014 елда без моны җиңү бәйрәменә шул китапны бастырып чыгардык. Бик күркәм истәлек булган. Менә сезнең яшәү принцибы да шунда бит инде. Батырлар онытылырга тиеш түгел. Һәм менә шушы китап ул аларга һәйкәл булып тора. Менә бүген Азнакай бүлегендә нинди эшләр башкарыла бу ветераннар белән, аларның тормыш хәлләрен яхшырту буенча дип әйтик? Бүгенге көндә без инде һәрбер ветеран белән шәхси эшлибез. Без әти-әниләр белән берлектә эшлибез. Менә безнең сугышта һәлак булган әти-әниләре белән
Оларның орасы да бүгінгі күнде сирегейіп бара инде. Шуңа айтып біз оннан патриотик воспитание мәктеплерде біздің жігітлер выступать етебіз, менә зарницалар уздырабыз ел сайын инде. Шулай тұрып балаларға менә хәрби хезмәт турында аңлатабыз, мәктепләрдә выступать итәбез. Менә үзегез чыгыш ясаган вакытта күзләренә карыйсыздыр балаларның. Ниндидер кызыксыну тоясызмы? Алар менә кайсы сүзләрне, кайсы вакыйгаларны тыңлый? Аларга бүтән менә хезмәт кызык инде аларга. Балаларга вообще шундай игътибар белән алар тыңлыйлар, бездән сораулар бирәләр. Без аларга җавап бирәбез. Аларга кызык инде, ничек дип әйтергә, кызык түгел, но кызыклык. Әле бит булардан тыш Миргазиян әфәнде, сез үзегезнең туган авылыгыз турында да Тормыш кыйбылам Камышлы дигән китап чыгаргансыз. Анысы авыл тарихы турындамы? Ул безнең авыл тарихы турында китап чыгардык. Онда бүтән авылның бүгенге көндә тормышы бүтәнәй шагылган дип әйтәсем килә. Авылыгызга менә ярдәм итәсез, мәчеттә салдырышкансыз, шулай юллар төзетү, зиратларны карау, бик игелекле, бик күркәм гамәлләр. Менә булар үзегезнең күңел таләбеме, әллә авылдашлар сораганга эшлисезме? Юк, ул үземнең теләк буенча эшләнгән эш. Миңа беркем дә аны заставляет, мен үземнән чыккан. Ләкин менә бүгенге көндә кулыннан килә торып, хәле була торып та үз җиренә, туган ягына шулай булышырга теләүче кешеләр бик күп түгел. Бу нәрсәдән килә икән? Һәр кешенең үзенең ихтыяҗы бар инде, аны бер кешене дә мәҗбүрләтеп булмый, аны шундый эшне эшләргә. Ул һәр кеше үзенең күңеленнән чыгып эшләргә тиеш дип әйтәм соң килә инде. Бар андый кешеләр дә, возможно булып та ярдәм итәргә теләмәүчеләр дә бар, андый кешеләр дә бүгенге дөньяда күп аларда. Яшьләргә менә патриотик тәрбия бирүдә шактый гына күп эшләр башкарасыз. Бу ниндидер оешмалар белән берлектә башкарыламы? Әллә шул үзегезнең япканчылар гына görәм? Без инде бергә үзебезнең администрация белән бергәлектә глава төнесе инде отдел культуры барсы белән берлектә эшләнә торган эш. Бүгенге солдатлар белән барсына бергә. Бүген менә хәрби хезмәткә чакырылучы яшьләргә, солдатларга бездә элек некротлар дигәннәр бит инде. Менә аларга ниндирәк теләкләрегез бар? Теләк нәрсә дип әйтәсем килә, Илдар әфәнде. Алар инде хәзер инде армиядан теге армияга барырга теләмәүчеләр юк дип әйтергә була инде. Һәр бөтенесе үзләре барырга телиләр, армияга барырга кирәк. Армия инде ул кешене уже чын ират иттереп, тормыш авырлыкларын үткәреп, бөтенләй тормышны аңлап кайтасың инде армиядан. Шуңа күрә инде яшьләргә обязательно инде армияга барсыннар дип әйтәсем килә. Армия ул менә армияда хезмәт иткән дуслар мәңгелек дуслар дип әйтәсем килә. Алар туганнардан да якынрак дип әйтәсем. Менә үзегезнең коралдашларыгыз белән димәк, сез элемтәдә торасыз. Бу Татарстандагылар белән генә түгел, Россия буенча да. Безнең чит илләрдә дә бар яшәүче үзебезнең афганчылар. Аннан соң Кырымда мен менә бергә хезмәт иткән, бергә шул засадага эләккән бүгенге көндә шул 4-чедән исән чыккан. Аның белән оралышып торабыз. Ел сайын Мәскәүдә үзебезнең полк белән 10 майда ел сайын очрашабыз. Үзебезнең хезмәттәшләр белән оралышабыз, очрашып торабыз. Алар белән очрашу үзе бер гомер дип әйтәсем килә. Миргазиян әфәнде, менә Совет заманында без хәрби башлангыч дәресләр үткәндә дә, хәрби кафедрада да шулай иде. Америка Кушма Штатларының армиясеннән бераз мәсхәрәләбрәк әйтәләр, ул яллы армия, наемная армия дип. Ләкин бит инде монда ниндидер бер рациональ җирлек тә бар. Солдат ул өчен үз эшен башкара торган профессионал булырга тиеш. Бүгенге көндә менә профессиональ армиягә карашыгыз ничә кирәк? Армия безнең инде армия һәрвакыт профессионал дип әйтәсем килә. Безнең илдә армия һәрвакыт профессионал булырга тиеш, наемный булырга тиеш түгел дип әйтәсем килә. Үз эшен җиренә җиткереп башлады. Обязательно. Менә контракт буенча хезмәт итү егетләрдә бар бит инде. Ул мәсьәләдә. Ансы кешенең үз теләгендә тора. Кешенең үз теләгендә, аны кемнеңдер үзенең карьерасын ала, сугышта катнашуы, аны әйтеп булмый, ничек дип әйтергә инде. Күңел халәте. Күңел хәле һәрбер кешенең үзенең күңел хәле. 2014 елда
Миргазиян әфәнде, сез яңадан менә шушы хәрби хезмәт эзләре буйлап Афганистаннан йөреп кайткансыз. Бу сәфәр ничегрәк оешты, ничек уйлап алдыгыз? Бу минем инде күптәнге хыялым иде. Мин инде 84 елда Афганистанга киттем. Менә 30 ел үткәннән соң үземнең хезмәт иткән bütün сугышта булган bütün җирләрне йөреп чыктык, Аллаһка шөкер. Бу безнең инде Россиянең Федерациясында, Федерация Советында үзебезнең эшли торган Афганистыбыз оештырды. Шуның оештыру аркасында без бардык Афганистанга. Ноябрь айында 2014 елда. Кайсы җирләрне күрдегез? Без башта Кабул шәһәренә килеп төштек. Кабул шәһәрендә гостиницада тордык. Аннан икенче көнне үзебезне кинооператорлар белән алып киттеләр. Паншер, менә шул без засадага эләккән шул Паншер училищесында безгә каршы битен сугышкан Ахмад Шах Максудның мавзолеенда булдык. Аның хатынның иптәшенең әтисе исән бүгенге көндә шуның белән очрашып, шунда аның мавзолеенда булдык. Истәлек китабында анда язып үзебезнең имзаларны калдырып кайттык. Бүгенге Афганистанда хәл ничегрәк? Тормыш. Ну, тормыш Афганистанда инде анда тормыш җиңел дип әйтәсем килми. Без үзебезнең татарлар белән дә очраштык анда. Анда сугышның битәсе юк инде Афганистанда. Анда гомергә сугыш булган. Хәл җиңел түгел инде. Андагы халыкка авыр дип әйтәсем килә. Менә бер тапшыруда Әлмира Пәдиятуллина да әйткән иде, мин Афганистанга солдат аналар комитеты вәкиле буларак барган идем. Һәм БТР өстенә менеп карасам, күз күрер җирдә шүл һәм шүлдә таралып ята хәрби техника зираты дип. Менә шундый техникалар бүген дә бар бугай. Техникалар бик күп, техникалар инде хәзер уратып алганнар, аны махсус сакчылар бар, саклыйлар. Ул bütün безнең шартлаган bütün техниканы бер урынга җыйганнар. Менә шул Паншер училищесына килеп кергәндә, сул якта кала без анда булдык. Бик күп безнең техникалар бүгенге көндә хөкүмәт тарафыннан саклана. Анда bütün җыйганнар бер урынга җыелган bütün шартлаган техникалар. Менә сез шул 2014 елда барган вакытта дип уйлыйм, фильм төшергәнсез бит, әйме? Мин 16 сәгатьлек фильм төшердем. Менә шул bütün булган җирләрдә фильмы бар. Әйдәгез, менә хәзер тамашачыларга да тәкъдим итеп, шул фильмнан бер үзек карап узыйк. Раньше вот Махмудса Шаха Максуда сегодня брат здесь, он против нас воевал, а сегодня мы уже друзья. В обнимку стоим, с одним вместе разговариваем, а тогда мы были врагами, воевали друг против друга. Мы прошлое всегда простим, всегда говорим, что это ладно, пусть что было, то прошло. Да. А то, что вот сегодняшний тоже сейчас разрывает, все равно мы кричим, что давайте миритесь. Вот это КПП, от КПП, вот здание, вот там модуля были, от модуля фундамента остались. Там дальше склады там были. А вот это здание, штаб, это штаб должен быть, да. Он там
кишлаки, маленькие кишлаки были, вот они до сих пор есть. Вот видите, что осталось сейчас от войсковой части, практически сейчас этого не узнать. Я давно хотел осуществить свою мечту. Вот. Спасибо Вячеславу Михайловичу, он помог вот именно приехать, именно увидеть. Вот. Возьму камень пацанам на память. Что все пацаны сюда не могут приехать, конечно. Мы долго искали это место, все-таки нашли. Спасибо, я давно хотел этого. И всем пацанам привет, которые служили в этом полку, саперном полку. Ну, дай бог, каждый захочет, наверное, сюда приехать, может, через несколько лет вообще, может, кто-то сможет приехать. Ну, я, спасибо, побывал на своем месте. Ладно, все. Hörmətli tamaşaçılar, biz bugün studiyamızda Afgan Veteranları Россия Birliği'nin aznaqay bölügi rəisi, iğanəçi Mirğaziyan Əfəndi Din Mөхəmmədov bilan əngəmə qurarız. Mirğaziyan Əfəndi soğuş bitiyində, ol soğuş bulsa da, anda da adam balası nindidir hisslər bilan yaşayıb. Mənə xizmət şurunda, Afganistanda vaqtda nelər bilan şüğüllənə idi soldatlar? Qaysı bir sovet şiirlər yazgan, kim bir fotoğa düşürgən, kim bir albomlar tüzügən, mənə şunday tыныç turmuş rəvişi. Onda енді Гитара кімнің сәлеті бар, ол мына соғыштан операция деп еді, операциядан қайтқан вақытта енді жырлар еді жігітлер, кімдер шиырлар да көп жазалар, ондай нелер көп болды енді. Әміне милләттәшләр белән, татар җегетләр белән очрашайдыгыз бу ничек? Татар җегетләре белән очрашадыр, безнең инде касыятлардан бар иделәр. Мин үземнең бер туган дип әйтте. Үземнең классташым белән очраштым, Нәбиев Мисхат белән, Баязитов Илдар белән, үзе бер класста укыган, ул очрашу бүгенге көндә истә, ничек дип әйтергә инде. Менә чит илдә, чит җирдә үзеңнең бергә укыган классташым белән очрашу, аны менә әйтеп аңлатыр түгел хисләр, шундай хисләр. Татарлар күп иде инде безнең, үзебезнең бүгенге көндә дә менә Казанда яшәүче үзебезнең командирыбыз Ахметов Радик аягын югалтты. Аның белән дә менә очрашып торабыз, күрешеп торабыз, хәлләрне белешеп торабыз. Татарлар, земляклар күп иде безнең Афганстанда. Mirğaziyan Əfəndi, Afganistandan шығу вакыйгалары хәтерегездәме? Ничек сугыштан чыгып киткән мизгилләр? Мин 86 елда кайттым. Без самолет белән Ташкент шәһәренә төштек, Кабулдан төштек инде. Без байбай самолет белән Ил-80 грузовой самолет белән килеп төштек инде. Анда төшү самолет җиргә, Россия җиренә килеп төшү белән инде безнең шундай эмоциональный акыры бөтенебез шундай инде исән сау кайтып ышанмадык. Аннан кайтырга пока менә үзебезнең җиргә төшмичә ышанмадык исән сау кайту турында Афганистаннан. Mirğaziyan Əfəndi, менә бер фәлсәфи сорау, әлеге дә баягы Афганистан тирәсендә бирелә торган. Менә бу сугышның мәгънәсе нәрсәдә булды икән? Мәгънәсе бу инде мин политик яктан бер нәрсә әйтә алмыйм. Но мәгънәсе сугыш дип әйтәсем килә. Мәгънәсе сугыш булган инде күпме безнең җегетләр халак булды. 18-20 яшьлек күпме яшь гомерләр üzülде. Кемдер үзенең баласын югалта, әниләргә инде авыр кайгы. Минем уйлавымча бу мәгънәсе сугыш булган инде. Менә сугыштан соңгы тормышыгыз, тыныч тормышка кайту авыр булдымы? Нәрсәләр эшләдегез? Тыныч тормышка кирип китү бик авыр булды. Инде күп җегетләр сугыштан соң инде үзләрен дөрес юлга кирип китә алмадылар, югалдылар күп җегетләр. Авыр сугышка өйрәнеп, менә сугыштан соң кайтып, тыныч тормышта эш башлап җибәрү бик авыр инде. Ул сила воли кирәк дип әйтәсем. Аны психологик ягы нәрсә белән аңлатыла? Менә ничектер теге сугыштагы даими киеренкелектән арынып булмыймы? Нәрсә дә чагыла? Ул бит инде кеше уже өйрәнгән менә сугышка 2 ел буе син сугышасың да, сугышта аннан кайтып тыныч тормышка
күнүгү үйрөнүп кетүү бик ауыр инде. Ауыр деп айтасым келет. Өзегезнең сугыштан соңгы профессиягыз нәрсә белән бәйле булды менә соңгы еллардагы эшчәнлегегез? Мен укуым буенча инде әтияни теләге буенча инде мен зоофак бетердем. Зоотехник булып әтияни инде ул вакытта председатель колхоза булып хыяллары шулай иде, что колхозда җитәкче булсын дип теләгәннәр. Но минем үзем инде бәләкәй чактан техника яраттым, шуңа күрә инде мин үземнең тормышта әтияни теләге белән укысам да икенче юл таптым инде. Автомобиль миңа якынрак булды, шуңа күрә инде техника белән мавыгып, шуңа техника белән шул юлны алдым инде. Техника демәктән улыгыз да нәкъ менә шул узышлар белән кызыксына икән. Минем олы улым да автобусларда катнаша, хәзер бәләкәй улымны менә картинг белән шөгыльләнә. Оннан соң узган елны менә республика буенча чемпион калды үзенең классында, мини-багида. Әле күптән түгел генә менә кичә генә кайттык Мәскәүдә, Рязанда булдык ярышларда. Ул аңа бик интересный дип әйтәсем килә, шундай нык теләге белән катнаша менә шул ярышларда. Кайчан табып барабыз дип белешеп кенә тора иде. Менә бөтенләй увлекаться итә шул спорт белән миңа инде. Аның бер грамм вакыты юк, башка бер белән шөгыльләнергә менә спорт уку аның. Улларыгыз Әфганстан турында сорашам. Кызыксыналар. Кызыксыналар, әлбәттә кызыксыналар. Инде үзенең укыган мәктәбендә һәр вакыт безнең директор чакыра, Гаяз Мусаевич, без инде барабыз мәктәптә. Аңа интересный менә үзенең әтисе шул сугышта булган нинди сораулар бирә төрлечә. Җавап бирәбез инде. Ватан алдындагы казанышлар өчен дигән орден сезгә тапшырылды күптән түгел, һәм аны Иван Михайлович Егоров сезнең күкрәккә кадаган. Менә шул мизгелләрдә нинди хисләр кичердегез? Хисләр ничә инде. Рәхмәт менә шул орденны бирүләре өчен. Иван Михайлович Егоров безнең инде bütün Afgançılarga ярдәм итә. Ул бик зур йөрәкле кеше дип әйтәсем килә. Безнең ул автоспортта да президент автомобильный спорт Республика Татарстан безнең bütün җегеткә ул яктан менә bütün инвалидларга нык ярдәм итә. Шуңа күрә бик зур рәхмәт әйтәсем килә Иван Михайлович Егоровка. И менә шул орденнары бирү өчен рәхмәт, минем менә эшләрне күргән өчен рәхмәт әйтәсем килә. Инде менә безнең тапшыруны караучы яшь тамашачыларыбызга, яшь татарларыбызга теләкләр. Менә ватанны саклау өчен һәр вакыт әзер булырга кирәктер дип уйлыйм. Сез сугышлар узган кеше буларак раслыйсызмы? Раслыйм, әлбәттә. Ул инде безнең инде армия һәр вакыт көчле булырга тиеш, инде үзебезнең илне сакларга тиеш. Һәрбер үзебезнең гражданин дип әйтәсем килә, һәрбер үзенең армия сафларында хезмәт итеп үзенең өлешен кертергә тиеш. Үзебезнең илне саклау вазифасын үтәргә тиеш дип әйтәсем килә. Бик зур рәхмәт сезгә. Үзегезгә дә Ходай Тәгалә сабырлык, тынычлыклар бирсен һәм илләребез, көннәребез тыныч булсын диде Миргазин әфәнде. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле тамашачылар, студиябездә кунакта Әфган ветераннары Россия берлегенең Азнакай бүлеге рәисе, иганәче Миргазиян Динмөхәмәтов булды. Аның белән саубуллашабыз. Тапшыруыбыз тәмам. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Рәхмәт. Студиябездә кунакта Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетының баш референты шагыйрә Шәмсия Җиһангирова. Хәерле көн, Шәмсия ханым, исәнмесез? Исәнмесез, Илдар әфәнде. Исәнмесез, телевизор караучы, кадерле дуслар. Шәмсия ханым, Кыйбла барлау дигән шигырегез нәкъ менә әниләр темасы белән яктыртылган һәм нурланган дип уйлыйм. Аның тарихында сөйләп узыгыз әле. Ул шигырьне мин шактый еллар үткәч яздым. Һәм анда күпмедер үземнең баштан үткән хәлләр чагыла. Без ул вакытта ике күрше белән яшидек Казан шәһәрендә. Шул вакытта әни килгән иде, ул минем динни кеше, ул 8 яшеннән намаз укып ураза тоткан кеше һәм менә андагы динлелек аңа тәртипле булырга, гомумән шәхсән әле үзе тәртипле булырга, кешеләргә мәрхәмәтле, игелекле булырга тәргәндер. Һәм ул сыйфатлар шөкер безгә дә күчте. Килде ул безгә һәм
Менә ул шигырьдән аңлашылыр инде, ул шигырьне укырга кирәк булыр. Әйдәгез аны тәкъдим Һәм итегез. шигырьне укыган вакытта әйтәләр инде, менә бит без дә кыйбланы белмибез дип. Монда әлбәттә шигырьне тыңлагач аңлашылыр инде, монда кыйбланы белмәү турында гына сүз бармый. Ай.